Білім бәйрәме кеше тормышындагы иң зур бәйрәмнәрнең берсе. Һәм ул аны гомере буе матур хатирә булып озата бара. Елда шушы вакытта мәктәпләрдә репетициялар гөрли. Беренче сыйныфка баручы нәниләр бәйрәмгә матур шигырьләрен ятлый, җырлар өйрәнә. Birinci sınıflar indi, en dulkullanmışlar, eteğinler bigrekte, alar indi, matır şiirlerin öğrenip, jırlar öğrenip, büyüler öğrenip, indi mektepke kilerge ezirleneler. Biz indi alarını tüzümsüzlük bilen kütüp alabız. Mine 1 sentyabrga da oyak basabız indi bizden, kildik repetitsiyaya. Ezirek Mungsuda indi, çünkü balalar üstü, hazır alarını zor kişi yitirge kerek. Allah birsa ümit huzurdan indi, alarını zor kişi yitip, ayakka bastırıp, 11. kasga xatlay sen imingine qatırga indi. Бәйрәм уңайыннан сценарийлар һәр мәктәптә үзгә итеп әзерләнә. Вакытның сизелми дә үтеп китүен җәйне алыштырып килүче салкынча көзге көннәрдә дәлилле кебек. Булачак укучыларның йөзләрендә елмаю балкый, аларга һәр ел фасылы кызыклы. Мен мәктәпкә килдем, үзем дә балачагыма кайттым, оныгымны алып килдем. 1 сентябрьгә әзерлек бара. Балаларга тыныч кына укырга язсын, дөньялар тыныч булсын. Хәерле юл аларга, мәктәп юллары тыныч, бәхетле булсыннар, бәхетле балачак аларга телибез. Җәй буе ныгып, яңа көчләр туплаганнан соң мәктәпкә киләчәк егет-кызларга уңышлар гына елмайсын. Иң матур, иң күңелле бәйрәм кешене мәктәп юлы аша зур тормышка әзерли. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.